Әнкарада 13 сағат исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2025 елның 22 октябрь шәршәмбе көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бу атна ахырында Төркия Авазы радиосының кыска дулкындагы ешлыгы һәм эфир вакыты үзгәрә. 26 октябрь якшәмбе көненнән башлап тапшыруларыбызны Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 2-дә 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц ешлыгыннан тыңлый аласыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң фәннәр докторы Йосыф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган Катар әмире Шейх Тәмим бин Хамад Әл-Сани чакыруы белән ике яклы мөнәсәбәтләрне ныгыту һәм төбәк мәсьәләләрен сөйләшү өчен рәсми сәфәр белән Дохага килде. Катар ике илнең диңгезчелек килешүләрендә үз эченә алган берничә килешүгә кул куелган Кувейт сәфәреннән соң илбашының икенче тукталышы. Илбашы Эрдоганның әмир белән ике яклы очрашулар үткәрүе һәм хезмәттәшлек килешүләре имзаланачак Төркия-Катар югары стратегик комитет җыелышында катнашуы планлаштырыла. Илбашының Фарсы култыгы турындагы киләсе тукталышы Оман булачак. АКШ вице-президенты Джеймс Дэвид Венс Фәләстин каршылык күрсәтү төркеме Хамасның коралсызлануы өчен дата белдермәде. Моны алдан фаразлап булмау белән аңлатты. Венс Израильдә ясаган чыгышында Хамасның утны туктату килешүен үтәргә тиешлеген әйтте, ләкин Вашингтонның кайчан эшкә кереш алачагын ачыкларга теләмәде. Ул Газидәге утны туктатуның көтелгәннән яхшырак баруын белдерде. Оптимистик карашын белдергән Венс алгарышның даими тырышлык һәм күзәтү таләп итүен ассызыклады. Ул АКШның Газиге гаскәр җибәрмәячәген һәм катнашуны файдалы координация белән чикләргә җыенуын тагын бер тапкыр яңартты. Беньямин Нетаньяху Катарга оештырылган һава һөҗүме һәм Газидәге һөҗүмне дә кертеп төп сәясәтләрдәге килешмәүчәнлекләр сәбәпле Милли иминлек киңәшчесе Цахи Ханыкбине вазифасыннан алды. 9 сентябрьдәге Доха һөҗүмендә 5 Хамас әгъзасы һәм 1 Катар офицерының үлүе бөтен дөньяда гаепләүләргә сәбәп булды. Ханыкби үзенең вазифадан алынуын раслап, Израильнең 7 октябрьдәге Хамас һөҗүме вакытындагы хаталарын киң кырлы тикшерергә чакырды. Израиль медиасы Ханыкбинең Газины басып алуга каршы чыгуын һәм моның тоткыннарны куркыныч астына куюын кисәтүен белдерде. Гел Райх вакытлыча киңәшче итеп билгеләнде. Кытай дәүләт башлыгы урынбасары Хан Чжин Көньяк Кореяда Кытай дәүләт башлыгы Си Цзиньпин белән АКШ башы Дональд Трамп арасындагы ихтимал очрашу алдыннан Америка Кушма Штатларын партнерлык һәм дуслыкка чакырды. Орегон дәүләт сенаты рәисе Роб Вагнер белән сөйләшкән Хан Кытай белән АКШның партнер була алуын һәм булырга тиешлеген әйтеп, киң уртак мәнфәгатьләр һәм хезмәттәшлек өметләренә басым ясады. Ул үзара хөрмәт, бергә тыныч яшәү һәм ике яклы табыш хезмәттәшлеге нигезендә аралашуга чакырды. Вагнер Орегон штатының милли хезмәттәшлекне тирәнәйтү һәм Кытай белән дустана элемтәләрне ныгытудагы катгыйлыгын яңартты. Англия Бәшәр Әсәд диктаторлыгы үткән ел бәреп төшерелгәннән соң Сүриянең яңа хөкүмәте белән элемтә урнаштыру тырышлыкларын сәбәп итеп күрсәтеп, Һәйәт Тәхрир әш-Шам оешмасын тыелган террор оешмалары исемлегеннән рәсми рәвештә чыгарды. Эчке эшләр министрлыгы бу адымның террорга каршы көрәшне, миграция идарәсен һәм химик коралларны бетерүне яклавын белдерде. Лондон бу карарны тышкы эшләр министры Дэвид Лемми июль айында Димәшеккә ясаган сәфәрдән соң яңартылган дипломатияның бер өлеше буларак бәяләде. Рәсми затлар әйтүенчә, бу карар киңәшләшүләр нәтиҗәсендә кабул ителгән һәм яңа куркынычлар барлыкка килгән очракта күздән кичерелә ала. 83 төркем әле дә тыелган оешмалар исемлегендә кала. Төркия авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз.
АКШ башы Дональд Трамп Хиндстан баш министры Нарендра Моди белән сөйләшүен һәм әлеге әңгәмәдә күбрәк сәүдә мәсьәләләре турында фикер алышуларын белдерде. Без күп нәрсәләр турында сөйләштек, ләкин күбрәк сәүдә дөньясы турында дип белдерде Трамп сишәмбе көнне Овал офисында журналистлар алдында. Ул шулай ук энергия мәсьәләсенең дә каралуын, Модиның үзенә Хиндстанның Русиядән нефт сатып алуын чикләячәгенә ышандыруын әйтте. Ул Русиядән нефтне күп алмаячак, ул да минем кебек сугышның тәмамлануын тели дип әйтте Трамп. Хиндстан һәм Кытай Русиянең диңгез аша җибәрелгән нефт экспортының иң зур сатып алучыларыннан санала. Польша хакимиятләре соңгы айларда Русия күзләү хезмәте өчен шымчылык итүдә шикләнелгән 55 кешенең тоткарлануы турында хәбәр итте. Бу сан күптән түгел генә 8 иде. Польшаның махсус хезмәтләрен координацияләүче министр вәкиле Ясек Добжинский сишәмбе көнне белдергәнчә, киңрәк һәм бер-берсенә бәйле тикшерүләр нәтиҗәсендә бу сан арткан. Ул шымчылык очраклары һәм гаепләүләр турында мәгълүмат бирмәде. Шул ук көнне иртәнге сәгатьләрдә хөкүмәт рәисе Дональд Туск белдерү ясап, Эчке иминлек агентлыгының башка хезмәтләр белән бергә соңгы көннәрдә илдәге төрле төбәкләрдә саботаж әзерләүдә шикләнелгән 8 кешене тоткарлавын җиткергән иде. Туск X платформасында язганча, бу очраклар әле дә дәвам итә һәм өстәмә оператив чаралар алып барыла. Добжинский әйтүенчә, тоткарланган кешеләр Русия күзләү хезмәте белән бәйле булган берничә аерым һәм катлаулы тикшерү кысаларында ачыкланган. Алар арасында 21 яшьлек Украина ватандашы да бар. Ул 16 октябрьдә Варшава янында тоткарлана, аның Польша һәм Румыниядә шымчылык итүе фаразлана. Бу тоткарлау Румыниянең күзләү хезмәте белән бергә башкарылган. Ике башка Украина ватандашы да Румыния җитәкчелегендәге дәгъва кысаларында Бухарестта тоткарланган дип хәбәр ителә. Польша тоткарлауларга кагылышлы махсус максатлар, вакытлар яки гаиләләр турында әлегә мәгълүмат бирмәде. Соңгы 24 сәгать эчендә дөньяның төрле почмакларында 5 балдан көчлерәк 3 җир тетрәү булды. Алар Көньяк Америка, Үзәк Америка һәм Көньяк Азия төбәкләрен селкетте. Шәршәмбе көнне Аргентинаның Ла Риожа провинциясендә 5,7 бал көчендәге җир тетрәү теркәлгән. Ул 122 чакрым тирәнлектә булган дип хәбәр итә Германиянең геофизика тикшерүләре үзәге. Шулай ук Шишәмбе көнне Коста-Рикада 6 бал зурлыгындагы җир тетрәү булган, ул 31 километр тирәнлектә теркәлгән дип белдерә Авропа Урта диңгез сейсмологик үзәге. Шул ук көнне Әфганстанның Һиндукуш төбәгендә 5,1 бал көчендәге җир тетрәү теркәлгән, ул 244 километр тирәнлектә булган. Башкала Кабулда да көчле селкенүләр сизелгән. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы толкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Кытай 20 елдан артык дөнья сәүдәсенә үзенә өстенлекләр биргән статусны саклап килде. Ул үсеп килүче ил статусы. Хәзер исә Пекин бу статус бирә торган өстенлекләрдән баш тартуын белдерә. Бу адымнан күп башкалалар канәгать калса да, Вашингтонда бик соңга калган адым дип кимсетеп бәяләнде. Ләкин бу карарның артында тагында тирәнрәк хикәя ята. Глобаль сәүдәдән кем файда күрә һәм бу көчнең ничек үзгәрүе турындагы хикәя. Бүгенге тапшыруда Кытайның белдерүенең ни өчен хәзер бик мөһим булуына һәм киләсе елларда сәүдә кагыйдәләрен ничек үзгәртә алуына тукталабыз. Бу бүлек 2025 елның 25 сентябрендә ТРТ Волтта басылып чыккан Казим Аламның Кытай ни өчен үсеп килүче ил статусыннан баш тарты исемле мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Кытай дөньяның игътибарын җәлеп иткән карар кабул итте. 24 сентябрьдә Кытай премьер-министры Ли Цзян моннан соң Кытайның бөтен дөнья сәүдә оешмасы кысаларындагы сәүдә килешүләрендә үсеп килүче илләргә бирелә торган махсус һәм аермалы мөнәсәбәтне таләп итмәячәген белдерде. Бөтен дөнья сәүдә оешмасы илләр арасында сәүдә кагыйдәләрен билгеләүче оешма. Бу кагыйдәләр тагын да гадел, ачык һәм алдан фаразлана ала торган бөтен дөнья сәүдә системасы булдыру, бай һәм ярлы барлык илләрнең сәүдә файдасын күрә алулары өчен әзерләнгән. Кытай 2001 елда бөтен дөнья сәүдә оешмасына кушылганда, аның икътисады бары тик 1 триллион 300 миллиард доллар күләмендә иде. Бүген исә ул якынча 19 триллион доллар белән АКШтан соң икенче урында тора. Бөтен дөнья сәүдә оешмасы 1995 елның 1 гыйнварында Советлар Берлеге таркалганнан соң берничә ел узгач нигезләнде.
Ул икенче бөтен дөнья сугышыннан соңгы иң зур халыкара сәүдә реформасы буларак бәяләнде. Глобаль оешма әгъза илләргә ирекле сәүдәне эш урыннары булдыру һәм тиз икътисади үсеш чарасы буларак куллану мөмкинлеген бирде. Ләкин глобаль сәүдәнең кинәт ирекле булуы артта калган илләр өчен җитди кыенлыклар тудыра ала иде. Мәсәлән, АКШ һәм Германия кебек алга киткән икътисадлар үсеп килүче илләрне арзан товарлар белән тутырып, аларның җирле җитештерү тармакларын юкка чыгара һәм яңа сәнәгать аскырмаларын җимерә ала иде. Бөтендөнья сәүдә оешмасы Кытай кебек илләргә үсеш мөмкинлеге бирде. Үсеп килүче илләргә үз базарларын тулысынча ачканчы озынрак күчү бирелде. Алар бай икътисадларга экспорт ясаганда сәүдә киртәләре азрак булды. Һәм алар климат үзгәрешенә каршы көрәш фонды кебек халыкара фондларга өлеш кертергә тиеш түгел иде. Бу Кытай өчен бик мөһим иде. Бу аның сәнәгатен төзү, эш урыннары булдыру һәм миллионлаган кешене ярлылыктан коткару өчен вакыт дигән сүз иде. Авропа Берлеге комиссиясе сүзче урынбасары Олаф Гиль Кытайны тагын да күбрәген эшләргә чакырып, бу үзгәрешне алдан төзелгән килешүләрдә дә чагылдыру кирәклеген әйтте. Ул Кытайның киләчәктәге сәүдә килешүләрендә үсеп баручы ил статусын кулланмау карарын хуплап чыкты. Ләкин шулай ук Кытайның гамәлдәге килешүләр кысаларында да бу статустан файдалануны туктатырга тиешлегенә катгый ышануларын белдерде. АКШ инде күптәннән Кытайның үсеп килүче илләргә каралган өстенлекләрдән файдалану өчен бик зур һәм бик көчле булуын әйтә. Ике партиядан да ил башлары Пекинны системаны үз файдасына куллануда гаепләде. Ләкин Пекин моңа каршы чыга, аның нинди дәлиле бар? Әйе, икътисады бик зур, ләкин кеше башына туры килгән керем һаман да бай илләр дәрәҗәсеннән күпкә түбән. Соңгы 40 елда Кытай икътисадының зур үсешенә карамастан, АКШтагы уртача керем Кытайдан 6 тапкыр күбрәк. Кытай премьер-министры Ли Цзян Бөтендөнья сәүдә оешмасы килешүләре кысаларында бу титулга бәйле өстенлекләрне таләп итмәсә дә, Кытайның һәрвакыт үсеп килүче ил булачагын әйтте. Бу статус Кытайның озын мөддәтле стратегик максатларының бер өлеше. Кытай еллардан бирле үзен АКШ өстенлек иткән дөнья тәртибенә каршы чыккан глобаль көньяк дип аталган төркемнең лидеры итеп саный. Алайса Кытай бу карарны нигә хәзер кабул итә? АКШ күптән Кытайның глобаль сәүдә системасында махсус өстенлекләр алу өчен үсеп килүче ил статусын куллануны туктатуын таләп итә. Гыйнвар аенда хакимияткә килгән Трамп идарәсе тамакхана салымнарын гүя зур сәүдә дефицитын киметү һәм глобаль тәэмин итүче елларын үз файдасына яңадан формалаштыру максатында Русия кебек көндәшләренә генә түгел, шул ук вакытта Һиндстан һәм Канада кебек берлектәшләренә карата да икътисади корал итеп кулланды. Шуңа күрә Кытай дөнья күләм сәүдә системасына басым көчәйгән вакытта аны ныгытырга теләвен белдерә. Дөнья күләмендә хөкүмәтләр тамгахана салымнарын арттыра, импортны чикли, ирекле сәүдәнең киләчәгенә шикләнеп карый. Кытай сәүдә министрлыгы АКШның исемен әйтмичә, бу карарны күп яклылыкны һәм сәүдә тотрыклылыгын яклау ишарәсе итеп кабул итүен белдерә. 1 триллион 300 миллиард долларлык икътисадтан 19 триллион долларлык икътисадка кадәр Кытай Бөтендөнья сәүдә оешмасына кушылганнан бирле озын юл үтте. Үсеп килүче ил статусыннан баш тарту символик булырга мөмкин, ләкин бу Кытайның ничек күренергә теләве турында яңа этапка ишара итә. Ул моннан соң сакланмый, ләкин дөньяның иң байлары белән дә тигез түгел. Һәм бу бер сорауны җавапсыз калдыра. Сәүдә сугышлары һәм иттифаклар үзгәргән чорда Кытай глобаль сәүдә кагыйдәләрен формалаштыруда нинди роль уйнаячак? 2025 елның 25 сентябрендә ТРТ Wordта басылып чыккан Кытай ни өчен үсеп килүче ил статусыннан баш тартты дигән мәкаләгә нигезләнгән язманы тыңладыгыз. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Ногайча нәсихәтләр. Аяулы тыңлаучыларымыз, бу юма
dinimizdin sırları baresinde söz bardıramız. Dinimizdin sanavga gelmegen sırları bar. Sosunlardan bazıları oylavlarımızdı düzeltken. Mine sosu sırlardan birevi em nav bolgan. Bir ükön alimdin bildirgeni sosu sır tömönbette aytılgan. Ey sıylı kardeşim! Bir yumurtkadan bir tavus kusunun şipeyi çıksa, sonu ösüp bek yarasık yakşı tavus kusu bolup kökte uçbaga baslasa, alem tögörögünde uçup tanıgandan son erkim soga ayran bolar. Onu süymögen kalmaz. Endi nav tavus kusunun bäri yarasık ongunluğunu yumurtka kabıgı işinde karap turgan bir ademdi, eğer sen körgön bolsan, sonun akmaklığından eşbir vakit şekin kalmaz. Aynı sosu misal dey, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a karaganlar, tarihlerde aytılgan yaşavının burungu pagambarlıktan evvelki zamanlarına onun maddi berangalı bir kara uçban karasalar, sak bolmay tısbetten karagan közler bilen ol paygambardı oylasalar, aleyhissalatü vesselam manevi er yaklarda bilegen ükön zatını eşbir zaman kör almazlar. Fark edip anlamazlar. Kıymat derecesine yetişip varalmazlar. Nav sebepten Peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam oylansa, yaşavının baslarını insanlık hallerini ince, nazik bir kabıktay körgönümüz kerek bolgan. Nege dese so kabıktan eke alemdin künü tagı cennette ösken tuğba teregindey meyvalı Muhammed Aleyhisselam'dın mübarek teregi şıkkan. Sosu manevi terek, ilahi peyzlermen sulanganı kasında, Rabbani ihsanlarman üskönge ongun bolgan. Ol sebepten sosu şanlı Nebi Peygamber Muhammed'in aleyhissalatü vesselam yaşavının basındaki körüngen hallerinden bir arık kabar esitilse üstünde eş toktamay hemen basını kötürüp bäri alem tögörögüne serpgeni neşe nurga karavımız kerek bolgan. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın yaşavının basına eğer şekben karansa hakikatka varılmagan, üşün hakikat bir meselege şekler minen baslanmagan. Nege dese Resul Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'tın nurlarına, feyizlerine bıyala bolgan. Misal bolsa köktökü yarkap turgan navkün bir biyalada görünse, biyala sankin kündöy tutkan yaktı yarık etip tögörökkö salve şaşkan. Tek sosu yarıktın aslı künden kelgeni erkimlerge malum bolgan. Aynı sosu misal dey, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam özü ullu kul bolgan. Üstünde ilgilik betten kaysı zat bolgan bolsa, bärisini soga bergen Allah Teala bolgan. Resulullah Aleyhisselam
haktın nimetlerini hem Rabdın ükönlüğün bek yarık körsötüşü yarkıgan bıyala bolgan. Özü ullu kul bolup ibadet betinden tağı kimden aldıga bargan. Demek munşa körüngön bäri yaxşı oňunluk em biyik aller savlay özü malı bolmagan. Allah betten berilgen Rahman Rahim Hak Kudaydan kelgen savleler bolgan. Eş bir zat ne bolsa, zerredey bir iyilikten asıl iyesi bolmagan. Tek erzat bir neşe kişke zerre bolsa da Allah'ka tayangan vakit ondan kelgen nurlarga biyalalık etken bolsa işine yıldızlar sıygan. Demek Resul aleyhisselam Allah'tın nurlarını körsötken bir biyala bolganı sebebimen özünde munşa kayır em neşe yarasıklık bolgan. Tek mıtılmayak bir mane gözöllördün biyalası bek köp bağlı bolgan. Gözöllördün biyalaga karamayakları tağı üken hakikat bolgan. Rabbimiz kaznasını bek köp razı bolganı şeşken kullarına taşıtkan. Sağlıklan kalınız. Nogayça nasihatler. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avazı Radyosu'nun Tatar tilindägi tapşyruulary şuşunun bilen ahyrına yakınlaştı. İskertip uzabız, bu atın ahyrında Türkiye Avazı Radyosu'nun kıska dulgundagı ýyşlygy hem efir wagty üzgere. 26 oktyabr ýekşembe gününden başlap tapşyruularybyzyny Türkiye hem Kozan wagty bilen gündüzgi saat 2'de 19 metrli kıska dulgunnyň 15360 kHz ýyşlygyndan tыңlay alasy. Elige biz sizning bilen sobullaşabız. Efirde kilesi şuraşuğa kadar.